Сәлем, біз Фәрхәт һәм Фәрхәт. Бүген безнең 5-нче чыгарылыш, юбилей. Башлыйк. Әгәр шын татар җегете урысча җырласа, ничегрәк килеп чыгыр микән? Минемчә, булайрак. Держать оборону твердо, отначалай до конца. Отначалай до конца. Любимая леса родную. Афәрин, Лиса родную. Любим мы леса родную. Ә менә бу абзый бу җырдан ләззәт ала. Сосны выше гор у нас. Менә бу абзый җырдан көлә бугай. Любимая леса родную. Нәрсәдән көлә инде бу? Шәп җыр. Аңладым. Ул теге абзыйдан көлә. Сосны выше гор у нас. Менә тагын бер чын татар. Меня зовут Карим. Я хочу стать строителем. Фәрхәт, нинди татар булсын бу? Урысча сөйлиш. Ашыкма, барысы да була. Потому что строители делают домы. Опа! Күрдеңме? Чын татар. Строители делают домы. Они людям дают дом. А они людям дают дом. Шкафы, кровати, телевизоры, стеклы. Стеклы. Все они это строят. Ускай, ә сиңа төзелештә нәрсә ошый? Үскәч аңларсың. Төзелеш ул кына түгел. Ул әле авыр хезмәт. Дуслар, менә җәй дә килеп җитте. Һәм без барыбыз да дуслар белән табигатькә барырга җыенабыз. Күпме шәрә җегетләр. Ягъни, күпме шәрә җегетләр. Эй, гел шулай инде. Күбесе кушымтаны гына белә. Эх, талла, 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 талла икән милләт. Эх, талла, талла, талла. Ә сез игътибар иттегезме? Ансамбльдә курайчы бар. Шуты бу курайчы, курайда уни белми бугай. Кемнәр икән бу җегетләр? За вами приехала черная Волга. Спускайтесь. Афәрин сәхифәсе. Кызганыч ки, без бу кешенең милләтен белмибез, ләкин ул Афәрин. Aldımdan bir yolda satıldı. Ana bulan tanıklar koşuldu. Aytılmagan sırlarım açıldı. İnyekte tanlarda. Biz яңа ярыш игълан итәбез. Кем 5-нче чыгарылышны үзенең диварына илеп, иң күп комментарийлар җыйган кешегә без бүләк җибәрәбез. Нинди бүләк? Җыр. Шул кешегә без матур, романтик җыр язабыз. Яки R&B. Ләкин R&B. Сау бул, дустым. Һәм без барыбыз да табигать птика. Күпме ярым шәрә җегетләр. Люба. Кем 5-нче видеоны үзенең диварына илеп, күбрәк видеога ул Афәрин. Нинди кызык тапкан инде бу ебет. Ебет.